Сыерлы көнемнән аерылгач, ничекләр итеп көнемне үткәрермен? Әнкәй, йөрәгеңне бозып утырма инде. Мин дә җыенып беттем бугай инде, әйдә кер. Күрче әле, ялан аяк чыгып баскан. Акыл кермәсә дә кермәс икән, агай. Фәния, сиңа әйтәм түгелме? Әү, әнкәй, хәзер киям. Синең башмагыңны киеп чыгам. Абый, абыеңнар да, син дә ничә кайтсагыз да, нишләп интегеп сыер асрап ятасыз? Кибет тулы, сөте, мае дия идегез. Тынычланырсыз инде. Соң, әнкәй, үзеңне жәлләп әйтәбез инде ләбаса. Кулларыңа кара, кәкрәеп каткан, һаман сыер дисең. Әтиегез иртәрәк китеп барды, әтиегез. Әүхәтем исән булса, ничек тә икәүләп теркелдәр идек әле, сезнең сүзгә карап тормас идек. Булганны бетерүкәйләре бик тиз шул. Үзебезгә алып китәбез дибез, тыңламыйсың. Эй, кызым, сезнең таш калагызда ике көн дә тора алмыйм мин анда. Тыным кысыла минем анда, кызым. Алып китәбез дигәч, уртанчы абыйны әрләп ташлагансың, әнкәй. Соң әрләмим. Абыеңның хатыны, җиңгәңне әйтәм. Зарланудан гел башы чыкмый бит. Бу тешем авырта, теге тешем авырта. Һей, әнкәй, соң пенсиядә бит инде ул, тагын ни эше булсын аның? Көне буе сузылып ятып диванда тилебәдән карап ятса, авыртмый нишләрсең? Ике кулыңа бер эш табып көне буе селкенсәң, зарланырга вакыт калмый ул. Эй, әнкәй, син генә ул эшсез бер минут та тора алмыйсың. Әй, эш тә калдырмадыгыз инде. Үзе җуа торган машина җайлы нәрсә булса да, соң күлмәк оекларымны үзем җуып куймаска соң әле мин. Менә түзмәгәнсеңдер әле, боларын да кул белән юып ташлагансыңдыр әле. Юарга дип салдыртам, чип-чисталар. Кирелмәдем инде, машинада чайкатып кына куйдым. Өченче көн генә апаң белән җизнәң килеп, җуып, үтүкләп, элеп, бөтен нәрсәне җайлап киткәннәр иде. И, әйтәм аны, әле дә алар күрше авылда гына, ике көннең берендә килеп әйләнәләр. Атлаган саен килеп йөрмә дип сүгәм апаңны. Өйдә бит аның килене, оныклары, аларга кирәгрәк бит ул. Яратмаслар. Ки, әнкәй, каенананың кунакка киткәнен кем яратмасын? Озаграк торса ярар иде дип, дога кылып утырадыр әле җиңгәчәй. Ансы шулайдыр. Картларны кем сөйсен соң? Кара әле, кызым, караңгыга кала күрмә. Кеше куян куа диеп, машинага утырып йөреп, кайтсаң, китсәң, менә йөрәгем тыныч түгел. И, әнкәй, бер өйрәнгәч, бик рәхәт ул. Кияүеңә ялынып торасы юк, утырам да китәм. Ана, күрше Нәдир абыең да рульгә утырган хатын-кыздан әбизиям дип көлә. Граната капкан әбизиям диме шунда? Эй, Надир абый гына шулай дигән була, хәчтрүшләр. Бөтен ир-атлар да шулай. Машина рулен генә түгел, тормышның бөтен тоткасын хатын-кызга тоттырдылар да үзләре. Без яшь чакта ярый инде. Дөньяның бөтен авырлыгы хатын-кыз җилкәсендә булды. Ир-атлар сугышка китеп беткән иде. Ә хәзер соң, әй, адәмкәйләр, михнәткә чыдыйлар, рәхәткә түзә алмыйлар бит. Ой, әнкәй, яшь чакларым гына сөйли күрмә. 40 ишеттем инде. Ишеткәнең булса соң. Сагынган чакларымда шулай искә алам да сөйлим инде. Сагынган чакларым дисең, әнкәй, үзең бер рәхәт күрмәгәнсең. Күргәннәре дә булды, Аллага шөкер, зарланмыйм. Мәгәр яшьлегемне сагынам, балам. Ирдәүкә, Шаһидә дип үртәп йөргәннәренә чаклы сагынам. Ачлы-туклы яшәгән булсак та сагынам. Михнәттә үтсә дә, үзәкләремне өзеп сагындыра. Мәрүшкәгә тикле сагынам, балам. Ой, хан заманындагы сыерың гына сөйләмә. Абыең да миннән көлеп, соңгы магикан дип атый. Соң, балам, мин дә китеп барсам, кемнәр сөйләп ишеттерер сезгә? Без күргән михнәтләрне сез күрмәсен дип сөйлим бит. Балаларыгыз, оныкларыгыз сугыш афәтен күрә күрмәсеннәр дип сөйлим. Тыныч дигән дөньясында да бит тынычлап яши алмыйлар ана. Әниләр бит балаларын сугыш өчен диеп үстерми, балам. Кызым, кара әле. Идәнгә ике банка сөт тутырып куйган ием. Онытыла күрмәсен. Сөт өсте белән каймагы холодильникта. Анда йолдызымның соңгы ризыгы диеп, күп итеп корт та кайнатып куйган идем. Эй, әнкәй, үз-үзеңә мәшәкать тудырмасаң инде. Корт ясыйм дип, сөт кайнатып, сәгатьләр буе плитә саклаганчы, без бит ач ятмыйбыз. Сөтне, майны соңгы тапкырак китәсең, чәпчемә. Көз кайтканыңда әтиегез юк иде. Бу кайтуыңда сыерыбыз юк. Киләсе кайтуыңда дөнья хәлен белеп булмый, бәлки мин булмам. Теләсә нәрсә сөйләп утырма әле, әнкәй. Йә, саулыгың минекеннән ныграк, яшәргә дә әле яшәргә. Эй, балам, гомерең түгәрәкләнеп барганда көнне түгел, сәгатьне саныйсың ул. Ярар, ярар, дөбердәтеп сыер сауганда бер җирең дә авыртмады. Зарланып утырма. Дөбердәтеп сауганда дисең инде. Эй, балам, балам. Кара әле, кызым, анда гәҗиткә төреп күкәй дә әзерләп куйган идем. Апаңнарга дигәне чүпрәк сумкада. Аларга сөтне шешәгә тутырган ием. Элегрәк, әнкәй, хәтереңдәме, көлә идең. Киткән кыздан мине дә алып китмәсәләр ярар иде дип, почмактагы пумала да куркып тора иде дигән идең. Эх, кызым, гомерем булса, исәнлегем булса, балаларымны сөттән аермам дигән сүзем бар иде бит. Ой, беләсең бит инде, әнкәй, авыл сөтеннән бизеп барабыз, балалар да әрем, әй, әй, үлән исе килә дигән булалар. Кайбер чагында әрем тәме дә килеп киткәндәй була. Эй, ашатырсың сыерга әрем, якын да бармый ул анда. Эй, кызым, адәм баласы дөньяның ачысын, төчесен татыганнан соң гына әремнән дә бал тәме килгәнен белә. Әрем ачысыннан күпкә ачырак сынаулары да бар язмышның. Аны үзе татып караганнар гына белә. Матурлыклары, кызлар, карагыз әле бу чәчәкләрне. Бигрәк матур синең Зәкия апаең, име, гел карап кына торасы килә. Матур шул, тик җебегән генә. Менә ул сүз әйтәсең икән, җаварга гына тора. Миңа ошамаган да. Син бит малай, малайлар кебек Әүхәт белән Шәпил уйнаудан кайчан гына туктадың? И, әллә кайчан иде бит инде ул хәл. Искә төшермә. Әйдә. Бигрәк ямьле безнең чишмә буе, име, кызлар? Кайтып китәсе дә килми. Ямьле. Мунчага шушыннан унбишәр көнгә су ташып карагыз. Булыр ямьле. Сезгә инде су гына ярамыйдыр шул. Инәкәй би, чишмә суы тәнгә йомшар, ди. Синең инәң авылында бер бит Латыйфа, баскычыгызны да бишәр кат юдырта дисең бит. Фатима апаның самавырны ничә чистартканын бөтен авыл белә. Тышына катык сөртеп куеп, көн буе агарта. Ул көнне чәй суын казанда гына кайнатасыз. Кызлар, куегыз әле шул самавырны. Ие шул, минем әнкәмне чәйнәмәгез әле. Кеше сөйләгәнчә җылытма әллә, кызлар? И, тотынырлар инде хәзер, ә, ни кызыгын табалар, ә? Әйдә, Сабира, кайта торыйк. Әз генә җылык инде, Шаһидә. Алма берле, алма берле, алма берле була ул. Җан яраткан, күңел тарткан яр бер генә була ул. И, карале, миннән яшьрәк әйме, егетләр турында җырлаган булалар, ә? И, оятсызлар, ә? Әйдә, киттек! Инәкәй, әтекәй, инәкәй дим. Төштән соң безгә тур басарга дип кәнсәләрдән төшәчәкләр бит. Сулуың капкан рәтлерәк итеп сөйлә, нәрсә дисең? Соң, инәкәй, әнә судан кайтканда Фатыйма апа әйтте. Кулга тотардай әйбер мадарыгыз булса, анысын базга күмегез, ди, әйме? Ә менә он мадарыгыз булса да, анысын, анысын да яшерегез, ди. Уф! Алай, алай. Үтмәс балта белән юынган колхозлары безнең сырган юрганга калды микәнни? Болай да күзгә кырып салырлык нәрсә калдырмадылар бит инде. Бу юлы нәрсә эзләп төшәләр микән җир йоткырлары? Атасы дим, әйт инде берәр сүз. Теге юлы колхозларына кермәгән өчен черки урынына канны эчкәннәр ие. Бу юлы кандала урынына ябышырга уйлаганнар инде алайса. Эй, Ходаем, үзеңнең авыл кешеләре шулай мыскыл итсен инде, ә? Зәкия апаең кая калды? Ул кызлар белән су буенда калды. Ә без Сабира белән кайта торып дидек. Уф! Ярты суларым түгелеп бетте бит, ә! Шаһидә, бар, балам, тиз генә апаеңа әйт, кайтсын, ипләп кенә әйт. Бирнә сөлгеләрен бакчап атып кына булса да әбиеңнәргә илтерсез. Алайса төн утырып чиккән, җан кебек күргән тастымалларын бит Теге убыр авызлар тартып алырлар, сорап та тормаслар. Ярар, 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 инәкәй, киттем. Бу сәвит дигәннәре алты почмаклы өебезне дә, яңа салган келәтне дә, абзардагы мал-туарны да тартып, талап алды бит инде. Эй, әйтәсең бармы? Ястык мендәргә хәтле калдырмадылар бит инде. Төртсәң аварга торган бу өйдә ни-нәрсәне тамаша күрсәтеп сатарга җыеналардыр, ә? Ярый әле, күрше авыл кешесе кебек, кара мунчага куып чыгармадылар диген. Эй, комсомол Нәкыйпнең бу өе кай җире белән кара мунчадан артык инде, ә? Һәр ярыгыннан җил өреп тора. Җыештыру нәрсә бармы соң инде ул? Җыештыру нәрсә калмады бит инде. Телләр арасында гына утырабыз, ә? Хамит түгел, бер аяклы каза. Бәлә башлыгы булдың син, ә? Телләрегез озынайган, бугай. Кыскарт, кыскартырбыз. Кулың коры дип тә тормыйсың, ә, Хәмит, ә? Бабаем, толымыңдагы чулпыларны инде. Тиз генә качыр инде. Исә, яисә дә теге кыек тана тартып алырга күп сорамас, көмеш дип белеп. Чәй савытларын кисә-кисә тикмәгә дә тырышканбыз булыр. Менә монда ике катук. Берсе кызыл, берсе сары. Инәкәй, анысына тимәсеннәр инде. Ул минем, ул минем чигү җебем. Абзыкай, зинһар өчен бир инде миңа. Ул бит әбиемнең иске тастымалын кисә-кисә үзем ясадым, сүттем, зинһар өчен. Алыгыз, алыгыз бу инде үтәгезне арасында йөрмәсен. Дип үстерермен. Синнән булыр. Кыз бала дип тә тормасын син. Балакаем, э, мин сиңа базардан э, яңаларын алып кайтырмын. Анаң җанында гына тор әле. Зәкия кызым. Ярар. Ач тараканнар! Шушы булды моныгыз. Монда ике уч та юк бит. Бир инде үзем алам! Бир! Сез контрларны ялышка, я, я салкынга катырып кына үтерергә кирәк. Безгә төтен җибәрмәкче буласызмы? Имеш хәерчеләр. Бер нәрсәләре дә юк. Алтын көмешегезне әйттерербез. Кая ятканын? Бай кызы идек бит син. Нигъмәткә кияүгә чыкканда. Кая? Атаң сандык-сандык бирнә белән озатканнарын күрмәгәннәр дисеңме әллә? Иманыңны иблискә саткан нәрсә. Каян килеп бездә алтын көмешләр булсын ди. Башта әтиләргә каныктың, анасын безне күпме тинтерәттең, адәм талаучы җир бит. Каян килеп булсын бездә алтын көмешләр, әнә шул мич артындагы тараканнар гына алтын көмешкә әйләнмәсә. Ана, анасы, телең әрәм итмә. Э, Ходай үзе күреп тора бит башында. Хәмит анда кеше җыелуы җыелды. Торфка бер әйбер дә юк, бер сыер гына тора абзарда. Сыерны да тартып алып, балаларны ашка үтәргә телисезме әллә? Бирмим, мәрүшкәмне бирмим. Синнән сорап торалар ди. Көрәк, көрәк сәнәк алып, абзар, абзар атларын, тиресләрен, бөтен саламнарын тикшереп чыгыгыз. Байлыклары, ашлыклары табылмасмы? Аңладыңмы? Аңладым, яра. Бар. Каян килеп байлык? Теге юлы бөтен булган әйберне талап алдыгыз бит инде. Оныттыңмыни? Тала! Бу сүзең өчен сине Совет хөкүмәте төрмәдә чертәчәк. Авызыңны ачып үлчәп ашарга өйрәтәчәк. Нигъмәт күршени. Сыерыңны бер алдык. Рәнҗемә инде. Ни, Мәрзия. Син нәрсә, Касыйм, монда контр сүзе сөйләп торасың? Нинди дошман ди? Нинди рәнҗү? Гомер буе терәк Нинди рәнҗү? Кылып тордык. Совет сиңа мәрхәмәт күрсәткән икән, син аңа рәхмәт әйт. Ә бу дошманнарга баш ия бирмә. Гомер буе без дөрес күршедә булып яшәдек. Нинди дошман ди тагын? Хәмит, бөтен җирне актарып, бер дә тапмадык. Таптырырбыз. Кая яшергезнегезне таптырырбыз, алтын көмешегезне. Әйдәгез. Совет власты әйттерә белә ул, әйдәгез. Итәкәй, Районга, районга алып төшәргә куштылар безне. итәкәйнеке без дә сезнең белән барабыз. Әйдәгез. Балакаем. Әйдә, әйдә, әйдә. Кызым, кызым, без озакламабыз. Сез өйне җыештыра торыгыз. Әйдә, әйдә. Әй кайгысы берәүдә. Әйдә. Алланың ачы каһәре төшсен сиңа, мәңге рәхәт күрмә. Алласы да, мулласы да. Совет плащы хәзер. Мәрзия, авызыңны үлчәп ач. Әйдә. Инәкә, әтекәй. Ә бу асыл кошларны амбарга ягып куегыз, колхоз келәтенә. Барыгыз, колхоз келәтенә. Ата-аналарын күрәселәре килсә, Кабахат. үзләре үк килеп әйтерләр, кая яшәгәннәре. Абау, шушы караңгы келәттә төн кунарбыз микәнни? Ә мин караңгыдан курыкмыйм. Әтекәйләрне кайчан кайтарырлар микән? Белмим, Шаһидә. Мин берни дә белмим. Беттек без, беттек. Зәки апаем, ә монда тычкан мадар бар микән? Син дә тычкан кайгысы. Апаем, син нишләмәкче буласың анда? Адәм көлкесе. Ындыр табагы чаклы келәттә бер төрпәй торам кадәр булмасын инде. Яшим дисәң яшәп, үлим дисәң үлеп, булмый дөньяларында. Ә минем үләсем килми, минем яшисем килә. Тамагым да ачып китте. Әтекәйләр кайтырлар микән, ә, кайчан, ә? И апам, син, бәли, зур, сиңа тимәсләр. Ә менә теге җегет Хәмит мине мәсхәрәләп ташласа, ни кылырмын? Аны бит гел сөйлиләр. Матур шул син. Әнә, өйдәге күлмәгеңдә кашларыңны кара корымнар буятканың бар иде. Бит очларыңа да кишер суы тигезгәнең булган иде. Бөтен кеше кызыгырлык. Хәмит ише бәндәгә матур ни, ямьсез ни, тора салып, өстемә ташланса, аннары суларга тошынырга гына кала бит миңа. Менә сиңа тиеп кенә карасын, әйме? Менә бу пәке белән аның күзен чукып алам мин аның. И, әтекәй гел әйтә бит сиңа, малайлар булып кына туасы калган дип. Тумышың белән гел малай шул син. Үзең дә пәке йөртмәсәң? Соң, минеке түгел бит ул, Әүхәтнеке, әле кайчан пәкеле уйнаганда оттырган иде ул аны. Телеңә төшә ничек чыкмыйдыр, кызый, кая бир әле хөсене белән ишекне ачып булмасмы? И Аллам, бөтен кеше пәке белән тимер кисә әле, яме. Кем инде алай иттереп тимер кисәргә маташсын? Бар әле әнә. Әйдә. Менә шулай иттереп чукы да чукы, аннары каерып карарсың. Эй. Кайчан монда кул сүзләр дә чыга шул үзеңнән? Ачылды, ачылды! Ачылды! Безнең пәке төрмәдән коткарды дип сөйләсәк, теге капчык белән суккан ышанмас та әле безгә. Кемгә сукканнар дисәң, бер сүзең дә аңларлык түгел. Инде кәсебең Гөлмәкәр белән сөйләсен. Әүхәтне әйтәм. Әйтеп алдыйсың дияр әле мине. Әүхәт тә әүхәт телеңдә. Никәләр ни хәлдә микән анда? Үзләрен җибәрсәләр ярар инде. Эй, апакаем, белмим шул кайчан кайтырлар микән, ә? Тамагым да ачты инде. Әйдә, Аллага шөкер, кайтып җитәбез. Ай, балакайларым, балакай. Ай, балакайлары. Инәкәй, кызларым. Сезнең бәхеткәдер инде, балалар. Дөньясында мәрхәмәтле җаннар да калган икән әле. Ул барды. Без җыеп кайттык. Балакаем, теге дәҗҗал түккән онны өйгә кереп себереп кенә ал әле. Иләсәң, бер пычрагы да калмаса, аның умач итәрбез. Ярар, инәкәй, киттем. Әле дә җибәргәннәр үзегезне, инәкәй. Бер изгелек мең бәладән коткара дигәннәр, кызым, хак икән. Инәкәй, ә безне берәү дә коткармады. Без үзебез качып киттек. Менә терәквәт. Каян качтыгыз? Әнә бит теге оятсыз безне колхоз келәтендә яптырып калдырды. Итәкәй, ә беләсеңме, Зәкия апаем... Ярый әле Шаһидәнең пәкесе булды, ишекне ачып кайтып киттек. Эй, кыз балалар да бетә тормый бит теге дәҗҗал, ә. Әтекәй, сөйлә инде, нәрсәләр булды районда? Теге, хәтерлисезме, өченче ел буранда адашып, малае белән бер адәм безгә кереп кунган иде. Тикшерүче дигәннәре шул кеше булып чыкты бит. Үзе танымаса, инде аны карауда юк ие. Сөт эчереп кенә безне үлемнән алып калдыгыз дип, ике куллап үзе килеп күреште. Өтермәнгә тыгарлар дип барган җирдән шулай каршы алсыннар әле, Ходайның хикмәте. Шул. Ул малайның аякларын, кулларын уып бетергән, уып утырган иде бит Әй, инде. әй, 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 Ә әй. безнең Микәй белән сөткә мәтрүшкә салдып куйган идек. Әй, әй, әй. Әйе шул, улыбызны бәладән, улыбызны сез генә коткарып калдыгыз дип, рәхмәтләр укып чыгып киткән иде бит. Менә шул кешегә тап булдык, Ходаның рәхмәте. Бер җамаяк сөт анагыз белән мине өтермәннән коткарды бит, балалар. Сыер саварга. Ой, сыеркаем, сыеркаем, сыеркаем. Сыеркаем. Ярар инде, анасы, баш исән бит әле. Баш исән дип әйтеп, тагын шулай күпме юанырбыз микән соң инде, атасы? Күрше урыс авылыннан мин кәҗә алып кайтырмын. Ул да мал. Кәҗә? Анысы тагын инде, анысына да түләргә кирәк бит инде аны, аңа бөтебез белән түликме соң ул кәҗәсенә дә? Ярар, көймә инде. Алып кайтам дидем бит, алып кайтам. И, сыерыгызның сөтеннән уңдык бит, Мәрзиякәем. Бидрәм тулганчы савам бит. Әле мәгәр холкы бик яман. Битемне гел кыйнап кына тора. Аптырагач ботына бәйләп куйдым. Аягын күтәрә башлады. Гомердә дә холыксызланмады. Сезне әйтәм, кәҗә алганнар дигән иде Касыйм саудырамы? Шулай инде. Ишле йортта сөтсез буламы соң? Саудыра, бик ипле, сөте дә бик күп, Аллага шөкер. Бәхет басты бит безне, Мәрзиякәем, бәхет басты. Шулай инде, ике карга талашса, бер козгынга җим чыга, җим төшә дигәннәр иде бит. Кал, теге кәнсәләрнең безнең дөньяны пыр туздыруы сезне ничек бәхетле иткән? Кәнсәләр дип, Касыйм бит Нигъмәтләрнең мәрүшкәләрен үзебезгә апчыгам дип, чаты карман килде, өзмәде, куймады. Рәхәтен күрегез. Әй, Мәрзәйкәем. Шәһдә, Шәһдә дим. Исемеңне бозма дип ничә тапкыр әйттем мин сиңа, ә? Шаһидә мин, Шаһдә түгел. Ярар инде, Шәһдә, кая җөрисең? Көтү әллә кайчан кайтты? Безнең сыерны юлыйсыңмы әле? Тфү! Сезнең сыер түгел ул, безнеке. Әнә көтүдән кайтканда, инәкәем чыбык белән бәрә дә сыерга, ишегалдыгызга кертә, ә ул туп-туры безгә кайта. Менә терәкүәт. Кәҗә сөтен эчәсе, фу-фу-фу. Кәҗә, кәҗә, кәҗәкәй, имиләрең бәләкәй. Бер стакан сөт бирмисең, каһәр суккан нәмәкәй. Ә инәкәй әйтә бит, кәҗә сөте сыерныкына караганда файдалырак, ди. Сасы бит ул, фу. Булыр сиңа сасы! Безнең әүхәдән мамык исе генә килеп тора бит. Диванадыр син. Кем инде кәҗәгә андый исем кушсын? Туктале! Инәкәй әйтә, кышка аның бәкәйләре туачак, ди. Менә кәҗә тәкәсе туса име, аңа Әүхәт дип исем кушармын. Ярар. Менә безнең сыер бозауласа, аңа Шәгъдәй дип исем кушам. Әйтеп кенә кара! Әйтәм. Менә бозавын абзарыгызга кертеп куям, сыер итеп үстерерсең. Шәрдә, түә-түә-түә, түә-түә-түә. Үгез бозау булса име? Шәгъдә имеш. Чеметмә әле шул гадәтең. Үгез булса да шәгъдә дим, аңа ныграк та туры килә бу исем. Әйтеп кенә кара, булмый, булмый, әйтеп кенә кара. Юлмы Нигмәт? Куда? Син ни миңа ачу саклама инде, кордаш. Сыерың өчен. Бөтен кайгың шулмы, Касыйм? Әй, кайгы дип инде сөенерлек бер нәрсә юк бит әле. Алай. Матур тормыш дип җырлап йөрисез түгелме соң? Әй, җырларсың да монда. Баз башына җыен әрәм-тәмәк менеп утырсын да. Җырламый кая барасың? Башны алып, җир читенә олага торган да түгел бит. Бу гарип кул белән кайда кем мине көтеп торсын? Әй, син кул дисең, ә мин... Бер дә рәтле күренмисең әле син, күрше. Үпкәңне әйтәм. Китәр әле. Сыерың өчен бер дә рәнҗемә, кордаш. Заманында болгана да бер заман рәтләнеп китәр, может. Сыерыңны үзең алып чыгарсың. Нинди көннәргә калдык бит, ә? Әй, сөйләмә, кордаш. Ачуың да килмәс иде. Син әйтмешли, җыен булдыксыз, җыен ялкау түрә булып йөрсен инде, ә? Тир табып тапкан малыңны тартып алып, власть төзиләр. Үзләрен ичмасам власть дигәнче, караклар, кеше талаучылар дисеннәр иде алар. Кычкырып сөйләшмә, кордаш. Авылның 40 күзе, 40 колагы бар бит аның. Сөйләшү түгел, сулыш алырга да өркәбез шул. Җыен өрәкләр арасында үзебез дә өрәккә әйләнеп беттек. Инәкәй, инәкәй, безнең Марюшка безне бит үгез сөзгән, җилене канга баткан. Үгез сөзгән? Инәкәй, ишетмисеңме әллә әйтәм, сыерыбызны үгез сөзгән. Хуҗалары бар бит, карарлар. Көтүчесе ни карагандыр, ә? Карга казга ошыйм дип ботын сындыра дигәннәрие хак икән. Гөлсем бик хәтәр сыер асрамакчы булган иде. Эт, эт корсагына сарылмай килешәме соң? Анасы, күршеләр белән бозылышып йөри күрмә. Гөлсем чәп-чеберәк йөрсә дә, эчендәгесе тышында аның. Сыер, сыер дигән булды. Хараплар итте Мәрүшкәмне. Хараплар итте Мәрүшкәмне! Мал аркасында бозылышып йөри күрмә син. Мал, мал дигән булып аны. Карарлык булмагач, нигә кеше сыерына килеп кагылырга кирәк иде аны? Соң, Касыймнар алмаган булса, башка бүтәннәр алган булыр иде. Әнә теге кабахәтләрне әйт син. Кеше кулы белән утлы күмер тотмакчы булалар. Күз яше өстендә төзегән сәвитләре озын гомерле булыр микән? Ай-һай! Инәкәй, әйдә Гөлсем апаларга керик инде. Кулларың, кулларыңның файдасы тиярдер, ә? Майлап сөртсәң дим. Эй, кызыкаем, мин хуҗамыни сыеркаема? Гөлсем апа да керә. Каргаган, каргагансыздыр инде, Мәрзиякәем. Рәхәтен күрмәсен дигәнсездер. Сине каргаганым юк, Гөлсем. Синең ни гаебең бар? Сезнең сыерга тора салып кызык кызыга дисезме? Кешегә сөйләп йөрмәгәч төнлә. Касыймымның хәле хәл. Рәте юк, үпкәсенең рәте юк. Кала врачлары көн саен сөт эчәргә дип кайтарып җибәргәннәр. Кайлардан алып эчертәем? Үз яз көне сыерыбызны колхоз фирмасына илтеп бирдек бит үз кулыбыз белән. Колхоз дидегез шул менә. Бозаулагач, бозавын үзегезгә алырсыз дигәннәр иде. Бирделәр, тот. Бер атналык бозавын да ачка тилмертеп үтерделәр, адәм тәганәсе. Минем бит өй тулы малайлар. Аларга нич нәрсә ашатаем көн саен, нәрсә пешерәем? Мәрүшкәнең сөтенә тиендек дигән идек тә, бәхетең, бер бәхетең булмагач, юк инде, Мәрзиякәем, юк. Әнә, ярты чиләк сөт кертеп куйдым, ансы да ташкан. Ничек бирәем мин аны Касыймга? Ике имиен кичкә салдым. Җилене мендәр хәтле шешкән бит, Мәрзиякәем. Нәрсә эшләргә дә белгән юк. Соң, колхозыгызның мал докторы бар түгелме соң? Эндәшеп карарлар, бер-бер хәл кылган булыр иде. Бар, бар, пычагым беләмени ул. Килде, сыер тирәли өч мәртәбә, ике-өч мәртәбә әйләнде дә, җилкәсен сикертеп кайтып китте. Эй, Алла. Әйдәле, Гөлсем дим. Карыйк әле дим Мәрүшкәне. Әйдәле, карыйк әле. Әйдә. Бәлки файдасы тиер куяр. Карасаң да, карамасаң да юк инде. Хараплар булды, сыеркаем, хараплар булды. Әйдә әле, әйдә, шулай да карыйк әле. Шаһидә, мин әбекәйләргә берәр көянтә су алып килеп куйыйм әле. Син боларны монда гына бушат инде, яме? Йә. Тукта әле, без бит әбекәйләргә иртән генә суга барган идек бит. Бер көянтә су каян килеп, каян китсен инде ул? Ярар, барабыз дигән алайса, бергәләшеп. Мин берүзем генә барам. Син арыгансыңдыр. Мин ялт кына әйләнеп кайтам. Мин арыган? Юк, мин арымаган, синең белән бергәләшеп барабыз. Әбекәйгә су шулай күп кирәкми ул. Иртәнгесе дә бетмәгәндер әле. Иртәгә барырсың. Белмиләр ди хәйләңне. Барыр иде берүзе генә. Абау, нинди хәйлә? Әнә бит суга барганда Латыйфаның абые карап кала, судан кайтканда тагын карап кала. Безгәме? Китче әле, нишләп карасын ул? Сиңа карый ул. Дәшәр иде дә, миннән курка. Синнән? Нишләдең ул тиклем җегетләрне шөрләтерлек? Соң, менә сиңа гына караса, бер сүз дә әйтмәс идем, әйме? Күзе майлы аның. Һай, телең, әллә нәрсәләр сөйләп йөри икән. Әйттем, менә минем апаем янында төлке кебек бөректерелеп йөрмә, дидем, менә шулай дип әйттем. Ул сине яратмый да, дидем. әле икенче. Ә без нәрсә, суга бармыйбызмы тагын? Әбекәй суны күп тотмый ул, иртәнгесе дә бетмәгәндер әле. Туктале, Зәкия! Китте малае. Шаһидә, балам, кружка алып чык әле, өйдән, өйгә кереп. Кәҗә сугырга гына кушма, бүтән эшен эшлим. Касыйм абыеңны да кертеп чык әле, кызым, яме. Касыйм абыеңның үпкәсе чирле бит. Бар, ни, кертеп чык әле син аны. Син нигә аларга сөт бирәсең, инәкәй? Соң, Касыйм абыеңның әйттем бит инде, үпкәсе чирле. Килешә, шушы сөт кенә килешә, ди, кызым. Соң, алар безнең сыерыбызны алып чыгып киттеләр, әйме? Алар безнең сыерыбызны үтерделәр. Безнең сыерны алар үтермәде, кызым. Әйбәтләп карасалар? Атаң дөрес әйтә, кызым. Күршеләрнең бер гаебе дә юк. Заманасы шундый бит, нихәл итәсең? Күрше хакы, Алла хакы дигәннәр бит. Шушы бер кружка сөттән дөньясы кителеп төшмәс әле. Аллаһ бәндәне авырлык белән сыный бит, балам, авырлык белән. Бар, бар, кертеп чык, бар. Бар, балам, бар. Гомерләр, гомеркәйләр, алай яшәсәк тә узган, болай яшәсәк тә узган. Менә шулай, сагынган чакларымда искә алам да яшьлегемне, артыма борылам да карыйм, борылам да карыйм. Алло, Фәния! Фәния! Кайтып җиттеңме әле? Нәрсә дисең? Урын эзлисең? Нәрсәгә урын? Ә, машина куярга мени? Хи-хи! Шәһәрегездә машинага урын юк, мине чакырып яткан буласыз тагы. Юк, юк, балам, юк, юк. Көлмим, көлмим, көннән көлмим. Әйе, балам, ярар, яхшы булган, яхшы. Күңелем тынычланды, күңелем тынычланды. Минме? Мин ни инде? Утырам. Уйланып утырам. Нәрсә уйлыйсың дисеңме? Михнәткә түзелгән, рәхәткә ничек түзәсе дип, аптырап утырам әле, балам. Юк, әй, әй, юк, юк, бетте, бетте, балам. Яхшы булган, яхшы булган. Ярар, ярар, балам. Карале, кызым, сөтеңе әчетә күрмә. Әрәм итә күрмә димен сөтеңе. Ярар, балам, ярар. Хуш хәзергә, хуш. Ярар. Без барасы юлларның да ике ягы санаулы. Без моңаймый, кем моңайсын, безнең көннәр санаулы. Без моңаймый, кем моңайсын, безнең көннәр санаулы. Атландым атның биленә, Киттем Герман иленә. Герман җире кара үлән, Әллә кайтам, әллә үләм. Герман җире кара үлән, Әллә кайтам, әллә үләм. Шушы җыр колагымда гомерем буе яңгырый. Шулай җырлый-җырлый Ир-атларыбыз сугышка киткән иде. Хатыннар, әйдәгез әзрәк ял итеп алыйк әле, гел эш кенә димәгән бит. Каһәрләр генә суксын, каһәрләр генә суксын бу Гитлерны, каһәрләр генә суксын. Чыкмаган җаннарыбыз гына калды бит инде, хатыннар. Тагын күпмегә түзәрбез икән? Бүген тагын норманы тутырып булмас инде. Өзелеп төшә бит инде шушы куллар. Ярар, тутырырбыз әле төнгә кадәр. Хәмит кенә иснәнеп йөрмәсен. Әй, бәхетеңә кәҗә сөзсә. Әнә, килеп ята үзе, иблис токымы. Нәрсә, ял итәбез, а? Иптәш бригадир, син бит бер күзең бөтенләй күрми диеп сугыштан калган кеше. Безнең бер минутка ялга туктаганны каян күреп өлгерәсең син, ә? Ай-яй, телләрегез озынайды. Синеке кыска шул, хатыннар белән талашырга гына җитә. Үзебез монда, кызларыбыз ФЗУ дигән эт олаккан җирдә тилмерә, исемлекне син төзеп биргәнсең бит. Яп авызыңны, кулак калдыгы! Икенче кызыңны да тотып озатырбыз, сөйләшеп тора ич шул. Үзең генә вредитель булуың җитмәгән. Боларны да котыртасың һаман. Районга алып китәм мин сине хәзер. Канатларыңны җәймә, бригадир булдым дигәч тә. Ах, ә нигә әле Мәрзияне генә? Безне дә илтеп яттыр. Ичмасам, менә бу каторшыннан котылып, бер-ике көн булса да ял итеп кайтырбыз. Сания апа суга бара, яшел чиләген асып, Сандугачлар чүт-чүт сайрый көянтәсенә басып. Нәрсә, монда Җәмиләң җәеп утырды. Сезнең тутырмаган нормагызны мин килеп эшләрменме? Себерелеп йөрисез монда. Ах, хәшәрәт! Безнең ирләребез сугышта ут эчендә йөри. Ә син миндә аларның хатыннарын басып рәхәтләнәсең. Кайтсыннар гына, фәлән нәрсәне кисеп кулыңа тоттырырлар әле. Әйтмә, сугышы да бетәр әле бер заман. Хатыннар, әллә сүз әрәм иткәнче, шытырдатып кочаклыйк мәллә үзен? Сөякләре коелып төшкәнче. Әйдә, Син котыртасың боларны. Җавабын да син бирерсең. Күрсәттермен әле мин сезгә. Власть кешесенә кул күтәрүне нәрсә икәнен. Әйдә, әйдә, әйдә. Безгә күрсәтәсе нәрсәңне авыл советына барып бергәләп күрсәтешербез, яме! Нәрсә дип торды сиңа бәйләнә соң ул, ә? Яле, әйт әле. Бәйләнми. Аның әле һаман да теш үтми бит. Эй, Ходаем. Алдын артын уйламый әйтеп куясың инде, Гөлсем, ә? Эй, мин бит синең кебек мулла кызы түгел. Культур-мультур иттереп сөйләшә белмим. Туктагыз әле, кемәйләр. Сәлимә, Сәлимә, тынычлан әле, тынычлан, тынычлан. Нәрсә җебеп утырасың соң син? Минем Нигъмәтемә хәтле бит алып киттеләр. Бетте, бетте. Нишләптер җебеп төштем шул. Әйе, әйткәнемчә, менә минем Нигъмәтемә хәтле бит трудармиягә алып киттеләр. Ә шушы типсә тимер өзәрлек нәрсә, шушыңа шушында йөри, аңа кагылучы юк. Кагылырлар иде дә, аның агасы райком тирәсендә утыра икән шул. Шуңа күрә Шайдулда аңа теш тидерә алмый, бер сүз дә әйтә алмый. Әле Хәмит абзагыз кирәк документларын да ясата белгән, ди. Үзен я авыл рәисе, я сельсоветка куярлар иде. Абзагызның грамотасы җитеп бетми. Әллә синең дә капкаңны кагып уздымы ул иблис? Яле, тел яшереп маташма, сөйләле. Гөлсем, әйттем бит инде, өстендә торма дип, һаман өстендә торасың. Сугыштан ирем генә исән-сау кайтсын. Бөтенесен үз телләрем белән сөйләп бирәчәкмен. Нәрсәне? Тәки өзми дә куймый шушы Гөлсем, ә? Кызымны ФЗҮгә озатылучылар исемлегенә язып куйган иде бит. Сыздыртам, авылда калдыртам, диде. Кайда калдыртсын? Кызыңны, Сабираңны бит үзең ат арбасына төяп озаттың. Озаттым шул. Алдады кабахәт. Үзем дә инде, яныма килеп яткач, тәннәрем куырылып төште. Син ни, бүрәнә ни, дип чыгып китте. Әйттем бит, сине генә урап узамы соң ул иблис? Әй, Алла үзе генә кичерсен инде, кемәйләр. Башларыбыз гөнаһка батып бетте. Әй, башларыбыз ди. И, чорсыз да инде син, Гөлсем, ә көләргә генә торасың. Нигә көләсең, йә җырлыйсың? Җылыйсым килми, Мәрзиякәем. Касыймым ярты, Касыймымның ярты җаны гына калды. Аны кочаклыйм да котыра-котыра җырлый башлыйм. Салкын чишмә буйларында атлар ишерсәм иде. Туып үскән җирләремдә гомер кичерсәм иде. Ул хатым ут эчендә йөри. Аны уйласам да җырларга тотынам. Алмалар өзәр идем дә, җипләргә тезәр идем. Янмаса бу йөрәккәем, Сагынуга түзәр идем. Җылыйсым килми, Бәрдиякәем, җылыйсым килми. Янмаса бу йөрәккәем, Сагынуга түзәр идем. Әй, кемәлләр, куеп торыйк әле бу моң-зарларны. Менә хәзер шунда, лып-лып басып, иркәем кайтып керсен иде. Яле, яле, Кайтып керсен, керсә нишләр идең? Мунча ягар идем, кенәйлә. Бүрәнәләрен шытырдатырлык итеп. Шуннан, шуннан. Э, минем Нигъмәтем кайтса, каршысына утырыр идем дә. Ә бу синме бу Мәрзия? Сәгатьләр буе күзенә карап торыр идем. Эх, кенәйлә. Иркәм миңа хатлар яза, Өсләремдә шинеле дип. Кышын шинеле, җәен шинеле, Бигрәкләр дә җиңел дип. Их! Иркәм китте еракларга, Кайтыр микән язларга? Иркәм дә юк, йортым да юк, Кирәк чакта назларга. Ирем дә юк, чуртым да юк, Кирәк чакта назларга. Иркәм кайтса ераклардан, Шинеленә төренеп, Ятар идем кочагында, Сары май кебек эреп. Ятар идем кочагында, Сары май кебек эреп. Әллә Хәмит иснәнеп йөриме дим тагын тегендә, кызлар? Авылдан тиклем ат куып килер микәнни, безне тикшерергә дип? Кемәйләр, әллә соң чынлап та бергәләшеп тотып дөмбәсләп атабызмы үзен? Без күрәсен эт күрмәс, беткән баш беткән. Әйү, Хәмит түгел бит ул, хатыннар. Бу кеше булды бугай. Бәй, икәү бит алар анда. Ой, Ходаем, йөрәгем сикерә башлады. Әйтәм бит инде мин сезгә беткән баш беткән диеп. Балам, балам, Зәкия, балам! Сабирам, кызым, Сабирам! Әнкәй! Әнкәй, без качып кайттык. Ә Фәридә үлеп китте. Ничекләр монда килеп чыктыгыз, бәбекәем? Ничекләр кайттыгыз? Ничек адашып үлмәдегез? Җәяү кайттык, авылларда куна-куна. Зәкия апа бик авырый, үлмәсә ярар иде дип, котым очты. Бу нәрсә инде, бу нәрсә? Сәлимә, кызыңнан допрос алырга җитешерсең, ашыкма. Җитешерсең. Әйе, җитешерсең. Балаларны авылга төшерергә кирәк. Мәрзия, әллә авылга кайтып Шайдулга берәр сүз катып карыйсыңмы? Качып кайтканнарына бәла-каза булмас, күрмәсен димен. Хәзер генә бит белмәссең. Эй, Мәрфугакаем, безнең балаларны шул Сәвит Шәйдуллар, шул Хәмитләр шул җәһәннәм тишегенә озатты бит инде. Әнкәй, сез ничек? Шаһидә өйдәме? Апаң сарыклар карый, көне-төне фермада. Атаңны шахта чистартырга куйганнар, хаты килеп тора, Аллага шөкер. Менә син генә бит, балакаем, чирләргә сабышкансың. Эй, балалар, балакайлар. Балаларны чынлап та авылга кайтырга кирәк, Гөлсем дөрес әйтә. Тотып асмаслар әле, кайтыйк авылга. Мунчага кергә иде, әнкәй. Әйт, әйтергә дә оят, без бетләп беттек. Ничекләр генә авылга кайтыйк инде. Оят булмас әле. Кызыңның ярасына тоз салып утырма әле монда. Сәлимә апа, Сабираның гаебе юк. Аны ФЗОда бригадир көчләгән. Сабый гына бит әле ул, сабый гына. Андагыларга барыбер. Әле барып килеп төшкән шайга егетләр кызларның барагы да охшый иде. Шаулаша торгач аердылар тагын. Мунча кергә иде, әнкәй, әйтергә дә оят, без бетләп беттек. Оят кына булмас. Әйтеп торам бит инде кызыңның ярасына тоз салып торма диеп. Буласы булган хәзер. Чүбек чәйләүдән ни файда? Әйдә, кызым, менә бу шәлне ябын әле. Әйдәгез, Аякларыңа да менә бу чүпрәкләрне урап куярбыз. Азга, күпкә түзгәнне, балакаем, азга гына түз инде, балам, түз инде, азга гына түз. Түз, балакаем, түз. Кызым Сабира, әйдә син дә төрен, әйдә, туңгансыз, әйдә. Кайтабыз авылга, әйдә, балакаем. Мәтрүшкәле чәй ясыймы соң, Зәки абаем? Бәлки файдасы тияр, кишер чәе дә тагын ясыйм микән, ә? Кирәкми, апам, кирәкми, инде миңа бер нәрсәнең дә файдасы булмас. И, апаем, шулай дип ятсаң инде, әйме, файдасы тими. Ә син тереләм дип эч! Шаһидә, шулкадәр яшисем килә, апам, шулкадәр яшисем килә. Җәй җитсә, көянтә-чиләкләремне алып, чишмә буйларына йөгерәсем килә. Җитешерсең әле! Җәйгә хәтле ерак бит! Аныңчы терелерсең. Җамаяк тутырып сөт эчеп торсам, әллә терелер идем. И, апаем. И, апаем. Миннән бит Әүхәттән хат килеп тора. Алла боерса, кайтачак ул менә, ышан гына син. Минем күңелем сизә, исән булачак ул. Кайтыр, кайтыр, Алла боерса. Менә кайткач бит, өй тутырып балалар үстерербез дигән була. Кайтачак ул, ышан гына. Ә мин инде егетләр дә сөяргә җитешмичә калдым. Кит инде! Тумаган борын, картайган ди берәү, ә? Чирли бит инде мин, миңа караучы да табылмас. Ничек инде? Матур бит син. Әнә, теге вакыттагы кебек, әни кебек инәкә күрмәгәндә, кашларыңны кара корым белән буярсыңмы? Терелсәмме? Апаем, мин хәзер Сабираларга кереп чыгыйм, аларда сыер бар бит. Бер җомры сөт алып керер идем сиңа. Кирәкми, кирәкми. Шаһидә, өстемә ябыш әле, бөтен тәнем калтырый. И, карале, карале, бөтен сөягеңә дә үткән бит суык, ә? Эй, Зәки апаем! Безне бит заводта эшләттеләр. Ни өскә, ни аякка биргән кеше юк. Киеп барган киемнәр сүтелеп бетте. Ашарга юк. Соңгы ай ипи карточкасын Сабирага урлатып, аның балчыкларын ашадык. Баракта катып үлгәнне генә китерделәр беттек. Әтекәй дөрес әйткән, авылда да, каласында да шайтаннар хуҗа икән. Апаем, әйтәм бит инде, әйдә сөт алып керимме соң Сабираларга чыгып, ә? Бәләкәй генә. Кирәкми, апам, кирәкми. Сиңа әйттем, әнкәйгә белдерми тор. Мин авылга үләргә дип кайттым. Чит-ят туфракта аунап каласым килмәде. Мин үлгәч, мине зиратның теге башына, наратлык башына күмәрсез инде. Әткәй исән-сау кайтса, баш очыма берәр бәләкәй наратлык утыртып куярсыз. Абыем, нәрсә, нәрсә әйтәсең соң син? Шуны да онытма, бу өлкәләрдә беркем, беркемгә дә кирәкми икән. Дөреслек бардыр, тәртип бардыр, хикмәт бардыр дип ышанып йөри күрмә. Үзеңә генә ышан. Апаем, син тереләчәксең. Мин хәзер сиңа сөт алып керәм, тереләчәксең, ишетәсеңме? Шул кадәр яшисем килә, Шаһидә, шул кадәр яшисем килә. Апаем, апаем, хәзер тукта, тукта. Аһа! Монда бер качкын. Сугыш чоры законы сиңа кысылмыймы әллә? Качып кайткан өчен нәрсә көтә сине беләсеңме? Бирмим! Кызымны беркемгә дә бирмим! Синдә генә кыз. Ярар, Советка рәхмәт әйт. Качкыннарны җыеп, ФЗОга гына озатырга кушты. Аның өчен мин барам. Үземне алып китсеннәр, өтермәнгәме шунда, җәһәннәм тишегенәме Эчендә җаны гына калган кызымны беркая да җибәрмим. Эчендә җаны гына калган. Калган бит әле, калган бит әле. Димәк, яши. Аның өчен мин барам, ишетәсеңме? Кайгырма. Юк, Шаһидә, мин үзем барам. Син ничек тә булса яшәргә тырыш. Энекәгә терәк бул. Кайгырма, син дә лактырырбыз. Вакыты җиткәч. Юк, түтәй. Ой, апаем, юк, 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 юк. Мин барам. Син бит чирле. Әйдә, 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 әйдәгез. Балакаем, балам, балакаем, кызым. Советка, кара советка каршы тора, торасыңмы? Үзеңне, үзеңне дә лактырырбыз. Советка каршы торса. Җәһәннәм тишегенә олак шунда. Бер нәрсә дә ярамаган. Бер нәрсәгә ярамаган. Башысы җәһәннәм тишегенә китәгез шунда, кызым. Үзеңне дә озатырбыз. Күп сөйләштә. Инәкәй, сыгылма, елама, ишетәсеңме? Күрәсеңме, мин еламыйм. Инәкәй, күрәсеңме, мин еламыйм, инәкәй. Бөтен нәрсә дә әйбәт була, инәкәем, җаныкаем. Җаныкаем. Нишләп утырасың, Шагыйдәкәем, катып үләсең киләмени, әйдә тор, балакаем. И, туңганымны да сизмим. Мәрзиянең хәле ничек? Әле әйбәт кенә йоклап киткән иде дә, тагын саташа башлады инде. Зәки апаең кая китте дие, кайчан кайтыр дие. Әткәем турында белгертмәдем. Курыктым әйтергә анысын. Бала хәсрәтен күтәрергә тимер йөрәк кирәктер шул, Шаһидә. Менә хәзер сиңа хатымны күрсәтим әле. Менә бу хатымны бөгәрләнергә инде, әнә, ташларга. Кая яшермим икән? Шуны инәкәй ала да, укый да җылый, укый да җылый. Сабира язганнымы? И-и, бичара. Авырыннан котылган икән. Станок ташыганда төште дип язган. Сабира түгел шул, Зәкия апаемны язды. Менә Казанда шунда күмделәр дип язганнар. Әй, чәчәк кебек чагында диген. Наратлык каршына җирләгез дигән васыятен дә үтә алмадым бит, Гөлсем апа. Ансына да син гаеплеме? Кем гаепле соң? Бу барысына да кем гаепле соң? Сугыш бит. Законнары да бик коры. Сугыш? Ә мондагылар? Ә мондагыларның кай җирләре ким? Кешеләр бит алар, кешеләр! Нишләп менә Хәмит кебекләргә бер җаза да юк? Чү, Шаһидәкәем, алай кычкырып сөйләшмә. Сине дә, инде сине дә алып китсәләр, әниеңә тилереп кенә үләсе кала бит. Зәкия апаема бер җомры сөт тә кайнатып эчерергә өлгермәдем. Сөт кенә коткарыр иде дисеңме? Бу нинди тавыш булды? Бүреләр ул. Мәрфуга апаң көндез генә сөйләп тора иде. Ташландык чишмә янында җыелганнар, авылга төшә күрмәсеннәр дип. Шул мәлгуннарның тавышы булды бугай. Бүреләр? Ташландык чишмә янындамы? Әйе, анда бит элек үләксә базы иде. Авылга якын дип, күмдергәндәй иттеләр. Шунда исләнеп йөри торганнардыр. Бу бигрәк куркыныч, Гөлсем апа. Куркыныч булмый, алар да бит ач. Ач, ач чагында үләксә ни дә, кеше ни. Сиңа очрасалар, сине дә ботарлап ташларлар, Алла сакласын. Уйласаң, әйме, котың да очарлык. Әй, чыгыйм әле, Шаһидә. Мин Мәрзиянең генә хәлен белергә кергән идем. Ике як, ике як, ике почмакта ике малаем тилмереп, күземә карап, ашарга сорап утыра. Касыймым каты сәкедә үлә алмый ята. Чыгыйм әле мин, Шаһидәкәем, чыгыйм әле. Нәрсә, Иртәүкә? Сине кеше белән исәнләшергә өйрәтмәделәр дәме? Кеше белән исәнләшәм. Ишетмәде. Син кеше түгел бит. Кем дип әйтмәкче буласың? Үтерүче син, кеше үтерүче. Менә шашкан нәмәрсә, ә? Төш. Аяк асты төш күреп, авызың әйткәнне колагың ишетмиме әллә? Зәкия апаемны син үтердең. Гарип әткәемне трудармиягә син җибәрдең. Шахта ишелеп төште дип әйткән идең. Дөрес түгел ул, син үтердең! Вот шашкан нәмәрсә, ә? Хет бер сорауга яшермичә генә, боргаламыйча гына син әйт әле. Синең безнең гаиләдә ни үчең бар, ә? Ни синең менә зыянлык, ни, нинди зыянлык без сезгә китердек, ә? Яшермим, яшермим, яшереп тормыйм, әйтәм. Яшь чагында Разияне ни кияүгә чакырды? Ә ул көлде генә. Имеш мин ялкау, имеш мин хәерче, фәлән төгән, Нигъмәтне яратам. Ә аны яратып, аңа кияүгә чыгып нәрсә отты? Ә? Кая, кая мулла кызының кичәге байлыгы, ә? Без идек аның байлыклары. Ишетәсеңме? Без идек! Синең ише кабахәтләр харап итте! Сугыш түгел, сез харап иттегез! Карап, карап торам да, Ирдәүкә. Син бит кан кыздырырлык пешеп җиткәнсең түгелме? Җирәнгеч бәндә! Менә, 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 анаң да шулай ди иде. Шуның сыңары гел. Бармагың, тырнагың очың белән генә миңа тиеп кара. Мин синең битеңне умырып төшерермен! Умырырга соң уже. Иртәгә Кәнсәләр каршында килеп басыкан бул, шуннан зат алырсыз. Кая? Урман кисәргә кеше сорыйлар. Урман башына гына түгел, ә юлыгыз еракка. Мин беркая да бармыйм. Минем авыру әнкәем бар. Мин аны бер минутка да үзем калдыра алмыйм. Ишеттем. Башы киткән диләр. Психбольницасына озатырбыз. Юк, син чыннан да кеше түгел бит син, ә? Иблис бит син, иблис! Карап, карап торам да, пешеп җиткәнсең бит, ә? Ярар. Урман, урманнан кайтуыңа Урманда, урманда сине суытырлар. Анда мужиклар күп, урыс мужиклары. Мин сиңа әйттемме? Мин беркая да бармыйм. Минем авыр әнкәем бар. Ассалар да, киссәләр дә, беркая да бармыйм! Бәйләп тоталар, алып китерләр. Күрмәннәр ди синең эшене. Юк, мин хәзер Шәйдулла абыйга барып әйтәм. Бу авылдан инәкәй терелгәнче мин беркая да китмим. Шәйдулла, Шәйдул нишләтәләр ди сиңа? Мин генә могу сине алып калырга, Сирдәүкә, мин генә. Син? Әйе. Бригадир дигәч тә, кем соң син? Син әллә уйлыйсың, авылда синнән олырак түрәләр юкмы соң диеп? Бар. Только мин соңгы сүзне мин әйтәм. А-а-а! Нинди ул синең соңгы сүзең алайса? Соңгы сүзем, аны кешегә әйтеп сөйләп тормыйлар бит. Юк, ничек җир синең кебек кабахәтләрне күтәрә, шуңа аптырыйм, ә? Күтәрә, җирдә дә миңа мин кебекләр кирәк, димәк. Әгәр мин риза дисәм? Син миңа, мин сиңа. Менә бу кәгазьне вак-вак кисәкләргә тураклыйм да җилгә очырам. Бары тик инәкә хакына. Бары тик инәкә хакына. Яратам, яратам шул кыска тотучыларны. Бүген алайса кич белән капка келәгезне япмыйча гына ятырсың. Җаен табырбыз. Юк. Авылның 40 күзе бар. Мин алай булдыра алмыйм. Кеше күрер дип куркам. Әйдә син әнә ташландык чишмә буена кил. Анда бура бар. Менә шунда көтәрсең. Ә, ычкындыңмы син дә әллә? Авыл башындагы бураны әйтәсеңме? Шул. Анда бит үләт чокыры булган. Бер диванасы бурап куйган. Анда аулак бит. Кеше килер дип куркасы юк. Менә шунда килерсең. Көтәрмен сине. Соң, соң, соң. Мине әллә шулкадәр җиргә өстерәлеп йөрергә кем дип уйлыйсың? Юк, дисәң, юк инде. Башкача булдыра алмыйм. Кеше күзеннән куркам. Кешечә генә, кешечә генә булдырырлык түгел. Ха, кеше. Син бит кеше түгел! Иблис бит син! Мин бит бары тик инәкә хакына. Анысын онытма, инәкә хакына гына. Әгәр дә бу хәйлә булса, Ирдәүкә, Үзеңне иртүк алып чыгып бәйләп озатырмын. Ә урманнан кайтканда анаңны, анаңның тере сөякләре генә каршы алыр үзеңне. Тере сөякләр? Кипкән сөякләр? Кипкән сөякләре генә. Әйттем бит инде, барам. Риза мин, риза. Ярый. Шунда көт инде. Бура эчендә көт. Иртәүкә. Я мин, я син инде. Бу җирдән синең ише кабахәтләрне чистартсын иде. Кем булыр микән? Алама өзәр идем дә, җепләргә тезәр идем, Янмаса бу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Гөлсем, сабыр бул инде, сабырлар гына бул. Үзең турында уйла. Бөтенесе шулай ди. Кайлардан алыйм ул сабырлыкны? Түземле бул инде, сабыр бул, Гөлсем апа. Кайда йөри бу Сәлимә, ә? Яры буенда салкын чишмә агып тора. Юлака. Гөлсем, җитәр инде. Әүхәтең турында уйлар идең әзрәк. Ул кайтып керүенә, син дә әнә Мәрзия кебек булсаң, Шаһит әйтмешли, Алла сакласын. Өчесе тиң бит. Бер, бергә яталар. Ә мин монда бер үзем. Иртән торам да, тәрәзәдән зыярат ягына карыйм. Өчесе тиң бит, бәгырькәйләрем, өчесе тиң. Ничекләр түзим? Синең, синдә генә килгән димени? Ярты авыл халкы шул шыткан бодайны ашап харап булдылар бит. Тамак тәмугка илтә диләр бит. Ниләр, ни хәлләр итәсең, ни хәлләр итәсең. Ике улым, ике буйга җитеп килгән ике балам. Җир идәнне тырмый-тырмый үлделәр бит күз алкайларымда. Сөт бул, сөт бирсәгез, исән калган булырлар иде, диделәр. Кайлардан алып, кайлардан алып. Сөт булса, Касыймым да үлмәгән булыр иде. Ничекләр түзим? Түз инде, түз, түз. Кайда йөрисең син, ә? Тегечләр бит инде бөтен кычытканны җыеп бетерделәр. Көтегез урман авызында, мин дә килеп җитәм дидең бая. Йөрдең бугай адашкан бәрән сымак. Теге Урта урам Гарифәгә похоронка килгән иде бит. Илтсәм илттем, илтмәсәм дә юк. Кайлардан башымны тыктым шушы почтальон эшенә инде, ә? Көн саен яман хәбәр бит, көн саен яман хәбәр. Турларыннан бит биш әйләндем. Бер генә атна яшәп калган ие бит ире белән, бер генә атна. Әй, башкайларымны әйтер идем, Гөлсем, сиңа хат бар бит, әүхәтеңнән. Әйе, хат бар бит. Менә бит әүхәтеңнән хат килде сиңа. Менә Гөлсем апа карый. Үзенең кулы. Исән икән балакаем. Э, ичмасам көненә бер яхшы хәбәр, Аллага шөкер. Шаһидәкәем, укып бир әле. Сезгә гыйззәтле вә хөрмәтле әткәм Касыйм, әнкәм Гөлсем һәм дә яраткан энеләрем. Монда бөтен авылга сәлам төзелгән. Минем үз хәлемә килгәндә, әле бу минутларда исән-сау. Аллага шөкер. Тамагым тук дигән, өс бөтен. 200 грамм икмәк белән үтә күренә торган суда пешкән тары үрәсен ашавы, ашаганда бөтен кеше бер табактан кашыклар белән тары бөртекләрен куып йөрүләре шундый кызык дие, шундый күңелле дие. Язар инде, әйме. Аш алдыннан бисмилла әйтсәң, бәрәкәтле була. Дигәнгә күрә, бисмилланы калдырганым юк менә, маладисең. Кайчакта әгүзесен дә әйтеп куям. Укымышым ярый бит ул бер урынга. Сез әгүзе генә түгел, колхуалланы да укый торгансыздыр. Сезгә дә җиңел түгелдер. Әй, җиңелләр буламы соң? Ат урынына хатын-кыз җигелеп эшләгәч, кайлардан килеп җиңел булсын? Кара әле, Әүхәтне әйтәм, китаплар язган шикелле иттереп язган бит, әйме? Улыкаем, ничекләр итеп языйм соң мин аңа хат? Монда нимесләр атып тормаса да, авыл халкының ачка тилмергәнен, ике энекәшенең кар астында калган шыткан бодай ашап җан биргәнен ничекләр языйм соң? Ничекләр языйм? Атасының үлгәнен ничекләр языйм? Ил өстенә килгән хәсрәт бит, нихәлләр итәсең? Әзрәк сыерлары булганга гына җиңелрәк. Әйе, минем дә өч максаем бер балам. Ярый әле сыеркаебыз бар димен, сыеркаебыз. Шуңа гына карап торабыз бит. Ярар, кемәйләр. Артык сүз бозау имезә, дия. Булган кычытканнарны җыйыйк та кайтыйк. Аллага шөкер, кычытканнарыбыз, кузгалаклар үсә башлады. Ачтан үлмибез, кемәйләр. Җан асрыйбыз, яшибез! Яшибез дигәннән бит Хәмитне тапканнар. Ишеттегезме соң әле? Кит аннан! Ишетмәдек! Кайда йөргән бу кадәр? Хәмитнең үзен түгел, сөякләрен тапканнар. Ул иблискә нәрсә булсын соң? Анда чишмә, чишмә янында бура бар иде бит. Кар эреп, сөякләрне тапканнар бит шуннан. Әнкәем белән. Аны, ул сөякләрне, аның итекләреннән генә таныганнар Хәмит икәнен. Андый итекләрне бит авылда Хәмит кия иде дә, Шайдул гына кия иде бит. Әй, районнан тиклем килеп, кыш көне ни эзләделәр үзен, бөтен авылны астын-өскә китереп бетерделәр. Эткә эт үлеме булган. Әй, кемәйләр, алай үлгән кеше турында начар сүз сөйләшмик әле. Нәрсә эшләп йөргән диген син аны анда, әҗәлен эзләп? Күрше авыл марҗалары яныннан кайтып килгәндә, кая йөрсен инде тагы? Әй, өстендә гел кеше каргышы булды. Кеше күз яшьләре төшми каламы соң? Бер төшмәсә, бер төшә ул. Әйдәгез, кычытканнарны җыяйык та кайтайык. Су буенда калдымы? И, инәкәй, әйбәт кенә калган идең бит. Тагын ни? Су буенда салкынлы бишмәтен илтеп бир. Мәле, мәле, мә, шәлене дә илтеп бир. Салкын тигрәк күрмәсен. Илтермен. Көн ятам, төн ятам. Эй, шушы башымның шаулавы! Инәкәй, әйдә инде өйгә керик, ятып торырсың. Атаң да озакламас, Касыйм абыеңны да дәш. Инәкәй, ярар, дәшермен. Самовар куйган идем бит. Гөлсем апаны да чакырырбыз, чәй эчәрбез әле. Менә шуңа әйтәм бит инде, Касыйм абыеңны дәш, димен. Атаң да озакламас, димен. Ярар, ярар, әнекәй, дәшермен, дәшермен. Эй, утын кисәләрмени шушы башымда, эй, гөжли бит башларым. Инәкәй, бу догалар бит син бәләкәй чагында мине өйрәткән идең. Менә хәзер Ходайдан гел сорыйм инде. Инәкәем терелсен иде диеп сорыйм. Мин авырыйммыни? Соң кисәк башың авыртып китә дисең бит. Кулларың шифалы шул синең, балам. Менә терәк бит, башымның авыртуы бетеп тә киткән шикелле булды. Инәкәй. Бер бөртегем шул син минем бәбекәем, бер бөртегем Шаһидә балакаем, бер бөртегем, бер бөртегем. Шаһидә балакаем, бер бөртегем син. Абау, Шаһидә, нишләп утырасың болай? Ә, Сәлимә апа, синме бу? Мәрзиянең хәле ничек? Әйбәт кенә утырган җиреннән көчсезләнеп китә дә, тагын аңына килгәндәй була. И, андый чир белән тиз терелә торган түгел диләр шул. Бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең кулында инде, Сәлимә апа. Әллә миңа хат бармы анда? Сиңа түгел, аптыраганнан кердем. Яман хәбәр генә алып керә күрмә. И, Шаһидә, япь-яшь килеш син дә күпне күрдең инде, балакаем. Сузма инде, Сәлимә апа. Әй! Сиңа түгел, Гөлсемгә. Ничекләр бирим? Тагын ни? Тагын ни? Әүхәтме? Әй! Әйе, Әүхәт, похоронкасы менә. Ничекләр бирим Гөлсемгә, йөрәгем җитми аңа бирергә. Сәлим апа, зинһар өчен бирә күрмә. Бирә күрмә, мин, мин, миңа калдыр, аңа бирә күрмә, белдертмик. Аның йөрәге өзеләчәк, Гөлсем. Гөлсем апа. Тор, тор, балам, тор. Әйтмичә калдыра торган хәбәрмени соң ул, ә? Юк, ул бит ялгыш хәбәр. Минем күңелем сизә. Әүхәтем исән. Ул кайтырга тиеш. Зәки апаем да әйтте бит. Ул кайтырга тиеш. Өй тутырып балалар үстерерсез диде. Юк, әйдә Гөлсем апага әйтмим. Шул ук минутта йөрәге өзеләчәк. Аның бит бер өмете Әүхәт кенә калды. Бүген әйтмәсәк, иртәгә барыбер беленәчәк бит ул. Хатны тапшырмагансың диеп, мине виноват итеп калдырырлар. Алла сакласын, башымны төрмәдә эчертерләр. Сәлимә апа, бир миңа ул хатны. Кирәк булса, үзем кул куям. Тик әйдә әйтмигә. Үзем дә аптырыйм инде. Сәлимә апа, бу хат турында тагын берәр кеше беләме авылда? Юк. Юктыр. Шайдул да күренмәде бүген. Кәнсәләрдә этем дә юк бүген. Тукта, тукта. Шайдулла абыйга мин үзем барып әйтермен. Бирмә. Бирмә зинһар өчен Гөлсем апага. Калдыр миңа ул хатны, калдыр! Мә. Без күрәсен кеше күрмәс, Шаһидә. Сабыр бул, балакаем, сабырлар бул! Юк. Юк. Әүхәт! Ишетәсеңме син? Әүхәт, ишетәсеңме син исән? Син кайтырга тиеш! Зәки апаем да әйтте бит инде кайтырга тиеш! Балалар, балалар үстерербез диде. Әүхәт, син ишетәсеңме? Кайтырга тиеш! Юк, Әүхәт. Шаһидә, без Мәрзия апага комачауламыйбыз микән? Юк, юк, ул хәзер бала йокысы белән изрәде. Сабира, калада күргәннәрне сөйлә әле. ФЗО дигәннәре! Искәләренә дә төшермәгез. Әйдәгез шыпыртлап кына йөзек салышлы уйныйк. Ватык телефон гына уйныйк, ул кызыграк. Кызык дигәннән, кичә төнлә кәнсәгә кизүгә менгәч, Зәвиядән көлеп үлә яздык. Көлмәсенә, соң әнкәй бит телефонга шалтыратсалар, Күп сөйләшмә, бөтен авыл йоклый, диген дә тор, дип менгереп җибәрде. Әйтәм, чирле ярты сәгать кенә сөйләштең. Әлү, әлү, бөтен авыл йоклый. Юк, мин йокламыйм. Әнкәйләр бит иртән торып сыерларны, атларны күтәреп торгызалар инде. Ферма түшәгенә бау белән асып куялар. Юк инде, нишләп муеннарыннан булсын, корсакларыннан асалар. Соң теге кеше әллә ниләр бит сораша. Балаларыгызга ашатырга бармы, ди. Мин каян белим? Төн уртасында бөтен кайгысы шул булган икән бичараның. Сезгә көлке булмамач булды микән дип әллә котым очты. Эй, кадалып китсә инде. Әйдәгез лучше ватык телефон гына уйныйк. Кая, сездән булмас! Әйдә, мин башлыйм. Рәтләп әйтә белмәдегез, мин ишетми дә калдым. Алач? Агач дидем мин сиңа, агач! Сабагач иде бит. Мин белдем, хәзер мин башлыйм. Ка инде абага дигән идем! Ишетмиләр дә. Табагач, малае, табагач. Табагач дигәннән безнең инәй мичтә тәбикмәк пешерә торган, ди. Ашау сөйләмәгез әле. Их, менә монда бер олы кавыз булсын инде, әйме, кызлар? Безнең әнә әйтә, сугыш бетсә, он да булыр, аваз тутырып ипи ашарбыз. Чынлап шулай булыр микән, кызлар? Сугышны бетә диләр бит инде. Безнекеләр Герман җиренә үк барып җиткәннәр. Әй, алайса авылга солдатлар кайта башлар. Исән кешеләр кайтыр, Алла боерса. Шаһидә, Шаһидә! Әүхәтем! Әүхәтем! Гөлсем апа, сабыр бул. Сабыр бул. Әүхәтем кайтты бит. Балакаем кайтты. Кайтты? Кайтты. Ничек кайтты? Әлләй, Әүхәтем кайтты, күрик әле. Әйдәгез, балалар, әйдәгез. Әйдәгез, Әүхәтем кайтты. Я Раббым! Мең рәхмәт, я Раббым, мең рәхмәт, Әүхәтем кайтты бит! Кайтты, Әүхәт! Әүхәт! Шәһдәт, рәхмәт сиңа. Ни өчен рәхмәт әйтәсең син? Барысы өчен дә, Шәһдәт. Әнкәемне ташламагансың. Ике йортны бергә яшибез дип. Бергәләшеп көттек шул сине. Бер-ике сүз Мин исән дип нишләп язмадың соң син? Госпитальдә озак аунадым, могҗиза белән исән калдым. Мин әллә уйладым, бер марҗага өйләнеп куйган да бу, мине оныткан. Синеме? Белсәң иде ничек сагынганымны, синең чылтырап көләреңне, барысын, барысын. Кара, син әллә тәмәке тартасыңмы соң? Бөтен... Кара әле бөтен киемеңә теге тәмәке исе сеңгән бит. Сугышы өйрәтте. Тәмәкесен дә, аракысын да. Кара әле бу оялмыйча шуны әйтеп тора, ә? Ничек кенә кара! Шушындый Шәһдәне сагындым да инде мин. Егетләр кебек чатнап Шаһидәмне. Егетләр димәсәләр дә, ирләр үпкә дияләр инде, әйме? Мин барыбер үпкәләмим. Шәһдә, сугыштан төяп кайткан байлыгым юк шул. Яраларым белән үзем дә ике күзем. Шушы куркытмаса, ризалыгыңны бир. Нәрсәгә? Никах укытырга. Менә малай. Кит инде. Кем инде алай кызлар кулы сорый, ә? Кая кем бөтен тәртибен белмим шул. Өйләнеп караганым юк. Әүхәт, ни бит, мин бит хәзер үзем генә түгел. Минем авыру әнкәем бар. Мин аны бер минутка да берүзен калдыра алмыйм бит. Мәрзия апаны үзебез бергә карарбыз, анысына борчылма. Бу дөньяда безгә дә бер тамчы бәхет калды бит, Әүхәтем. Без бәхетле яшәрбез, Шәһбә. Өй тутырып балалар үстерербез. Юк, ничә тапкыр мин сиңа әйттем, ә, исемемне бозма дип. Тагын Шәһдәме? Шаһидә мин, Шаһидә! Менә өйләнешкәч, мин сиңа беләсең кем дип эндәшәм? Карчык. Карчык дим! Гөлсем апа. Гөлсем апа. Миңа бит сиңа сүзем бар иде әйтәсе. Гаепләсәң дә, гаепләмәсәң дә, әйтмичә булдыра алмыйм. Шул кадәрле гаепләрлек сүзмени? Көз башында Сәлимә апа Әүхәтнең похоронкасын алып килгән иде бит. Шуннан? Шул кара пичәтле хатны үземдә калдырдым, сиңа бирергә кушмадым. Нигә? Ни өчен? Йөрәгең түзмәс дип курыктым. Йөрәк дигәнең түзсә дә түзә икән. Күтәрде бит Шаһидә. Ничек? Сәлимәнең сезгә кергәнен дә күрдем, сезнең нәрсә сөйләшкәнегезне дә ишеттем. Син бөтенесен дә белеп тордыңмыни? Белдем. Әүхәтем кайтачак, дигән сүзләргә ышандым да. Юк. Синең әйткән сүзләреңә. Белгән килеш син шул хәбәрне ничек бер кешегә дә белгертмәдең соң? Белгертмәдем. Тешләремне кысып, телләремне аркылы тешләп, уртларымны чәйни-чәйни түздем. Мин нишли ала идем соң? Елап күз яшьләрем кипкән. Мәрзия кебек акылдан шашсам, мин кем кулына кала идем соң, Шаһидә, Алла сакласын. Ышанырлык та түгел бит, ә, Гөлсем апа. Мин дә ул хәбәргә ышанмадым. Күңелем сизә, Әүхәтем кайтачак дигән сүзеңне ишеттем дә, шул сүзләргә ышанып яшәдем. Кайтты бит, Гөлсем апа. Безнең бәхеткә кайтты бит ул. Гөлсем апа, без бит аның белән вәгъдәләшкән идек. Әүхәт! Ансын да беләм. Менә килен төшерергә пыр туздырып Әзерләнеп йөрим. Тәрәзә пәрдәләрен серте суына салып куйдым. Өй тутырып балалар үстерербез дигән була әле ул. Бирсен Ходай. Сугыш бетсен дә, тамакларыбыз туя төшсен. Балалар, сезнең балаларыгызга ачлык афәте күрергә язмасын иде Ходай. Юк, Гөлсем апа, без бит сыер алырбыз. Бәләкәй генә, сөтләч кенә. Балаларым булса, мин аларны беркайчан да сөттән өзмәм. Без беркайчан да ачлыкка тилмермәбез. Әүхәтебез кайтты бит. Гөлсем апа, без шундый матур яшәрбез, Алла боерса. Бирсен Ходай, бирсен Ходай. Ой, Алла боерса, Гөлсем апа. Башлыйбыз, башлыйбыз. Эх, гомерләр, гомерләр. Әүхәтем белән бер оя балалар үстердек. Ач итмәдек, Аллага шөкер. Аларны сөттән аермам дигән идем, менәтерәк. Үз сүземә үзем хилафлык китердем бит, ә. Балалар сүзенә карап, сыеркаемны сатып җибәреп, Тукта әле. Алло. Алло, Сабира. Сабира. Ишетәсеңме? Ишетәсеңме дим? Әй. Син миннән дә ныграк чукрак икән. Кычкырып сөйлим бит инде. Ишетәсеңме дим? Карале, Сабира. Теге көнне кичә кияүеңдә сатлык бозау бар дигән идең. Йозак димим инде, бозау димен. Бозау! Үгезме ул? Бикәчме дим? Бикәчме дим? Әй, шулаймыни? Карале, кияүеңә ныгытып әйтеп куй әле. Читкә җибәрә күрмәсен берүк. Үзем алам. Әй, үгез алам димим инде. Үзем алам димен, үзем алам димен. Ай, колаккайларың, Алла. Үзем алам. Нәрсә? Бозау гына карамаска әле бит. Миңа бит 100 яшь тә тулмаган. Нәрсә дисең? Әй, бәләкәй булсам и. Быел бозау, җәренгә тана. Аннары исән-сау булсак, Алла бирсә, сыер була бит ул. Сыер! Алла бирсә, сыер!